Япон яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу. Менә кабаттан шушы Фуҗи тавына әйләнеп кайтам инде. Фуҗи тавына әле менә менәм дигән идем бит, зеродан инде. Зеро, нольдән инде, ноль километрдан башлап, менә шуңа мендем бит. Бу теге айда. Искиткеч булды. Ой, бик әкәмәт инде, моны сөйләп бетерерлек тә түгел. Иң иң астан ук, иң диңгездән үк башлап, аның ике точкасы бар, ике ноктасы бар башлап җибәрергә инде. Берсе Фуҗи Фуҗидзука дигән храм бар инде, шуннан башларга була инде. Мин шуннан ул станциягә якынрак, шуңа күрә шуны сайлаганнар дип аңладым инде. Һәм аннан 4 километр ераклыктарак тагын бер җире бар. Ансы менә аның чын дип уйлыйм инде. Чын чын. Анда һәйкәл тора, ноль цифрына инде, ноль дигән. Һәм кыңгырау тора инде, шуннан кыңгырау сугып, шулай башлап җибәрәсең инде. Диңгезгә якын гына инде. Мин боларның икесенә дә бардым. Шуны юлымны озынайттым инде маршрутымны. Үзем беләм инде, минем шуңа тик берәр сәгать, бер сәгать вакыт үтә, менә шулай 4 километр шул Фуҗидзука дигән җирдән теге һәйкәл торган җиргә инде. Шулай, ну, әйтәм, яра барам инде, әйтәм, ну, икесе дә булсын инде дип, шунда икесенә дә бардым инде. Төнлә белән сәгать 11-дә башладым. Эштән соң менә киттем. Поездларга утырып, Шинджукулар аша, Шизуокага. Сәгать менә 10-нар, 10:30-ларга барып җиттем бугай инде. Шул храмга бардым һәм диңгез янына килдем инде. Диңгез янына килеп, шул храмнан башладым инде. Яңадан шул теге һәйкәл янына да бардым инде. 4 километр бер сәгать. Мин әйтәм, яра бер сәгать дигәндә, монда 2 сәгать ярар инде дигән идем. Ул шундый ни булды? Ардыртты. Плюс 2 сәгать шуңа авыр икән. Шундый булды инде. Менә менәм, менәм инде, менәм, менәм. Шул асфальт юлдан инде шундый озак менәсе инде. Асфальт юлдан менәсе булды 42 километр. Асфальт юлдан гына менә торган юл, менә урманга хәтлек, Фуҗи Фуҗи тавына итәгенә хәтлек асфальт юл бит инде. 42 километр. Ул 42 километрда мин арып беттем бөтенләй. Туры инде ул, әйме? Туры. Туры турысын туры да, ну, күтәрелә инде. Күтәрелә инде, әйе, әйе. Ну, туры туры түгел инде. Күтәрелә асфальт юл. Менә шул асфальт юл бик ордыра икән ул шундый. Анда комбини беренче 10 километрда иң соңгы комбини. Менә станциядән башлап 10 километрда уже менә бүтән комбинилар, ниләр, кибетләрдә юк, сулар да юк, бер нәрсәләр юк. Алсаң шунда алып каласың бөтен әйберне инде, бөтен әйберне алдым. Әйтәм, иртәгә дә кирәк була, әйтәм, Фуҗи тавына мин әле беренче көнне шул тау өендә калам бит инде. Мең, 2500-гә хәтлек менеп инде, 2500-дә тау өендә, өендә калам инде. Шуның өчен әйтәм, иртәгә дә кирәк була, төшкәндә дә кирәк була әйберләр, шундый күп алдым инде, әйме. Шундый хәлем бетте, шундый йокым килә инде, әйме. Менә, мәйтәм, берәр эскәмия күрсәм, йоклыйм инде точно дип бардым инде, әйме. Менә бер 30 километрда бардым да, бер ни палатка кора торган теге лагерь очрады инде. Шул лагерьда әле анда бер кеше дә юк иде бугай, шул лагерьда скамейка тора. Шул скамейканы күрдем дә, мин ятып йокладым шунда бер ярты сәгать. Менә башка инде бер нәрсә дә килми, йокы гына килә инде, йокы инде, йокы, йокы, йокы. Шуннан соң яра хәлләрем керде, ашадым инде, әйберләрне ашыйм. Тагын бераз гына бардым да бер ну, ничәдер километр инде. Һәм менәсе инде анда зигзаглап менәсе әле анда шунда инде. Тагын инде бөтен тамакларым ачты, тагын йокы килә, тагын йоклап алдым инде. Бер җирдә бар иде шундый остановка шикелле җир инде. Шулай 42 километр булганда башланды чын-чын тауга менү башланды. И шунда аякларым рәхәтләде. Әле анда мин аяк киемемне җиңел аяк киеме иткән идем, шул асфальтта йөрергә дип инде. Ул аяк киемен тәп куйдым, тау аяк киемен кидем. Авыр булса да шул хәтле җиңел булды инде анда менәргә. Шундый юллары да җип-җиңел, йомшак инде тау тау эченнән йөрү шул хәтле рәхәт булды инде. Аруларым бетте менә шунда. 42-дән соң инде. Әле тагын менәсе бар. Ничәдер сәгать бит инде. Шунда рәхәтләнеп мендем инде ансында. Шундый рәхәт булды инде. Һәм шунда менә менгәндә шул асфальт юлда бөтен иртәгә дигән запасларымны ашап бетердем мин. Бер нәрсәм калмады. Шуңа тик менә энергияне күп ала икән. Асфальт, димме? Асфальт вообще бөтен менә энергияне алып бетерде инде, әйме. Нәрсә эшләргә менә иртәгә дә бер әйберем калмады инде. Энергетикларны алдым бит инде тегендәй. Гельләр инде, әйме. Аларны да бетте, сулар да бетте, суым инде ярты гына литр калды, бер бутылка гына инде. Ул нигә хәтлек, тау өенә хәтлек инде, җитәрлек. Менеп җиттем, сәгать 5 идеме соң? Соңга калдым инде. Анда өчкә хәтлек киләсе, дип әйткәннәр иде. Ну, мин соңгарак калдым инде. Юк, юк, нормально дип инде әйттеләр инде алар. Шаккаттылар инде. Бер көндә шулай мендеңмени дип инде, әйме? Төнлә. Әйе, бер көн шаккат. Төнлә бит инде бу, әйме? Әйе, бер көндә инде менә төнге 11-дә башлап менә кичке ничәгә барып җиттем? Дүрткә. А, дүртенче ярты икән. Дүртенче яртыга барып җиткәнмен инде. Менә ничә сәгать? Барлыгы беренче көнне менә 16 сәгать ярым йөргәнмен. 16 сәгать ярым. Бер туктамыйча дисәң инде анда бер ярышар сәгать йоклап алдым шул скамейкаларда инде. Фуджисан тавына менү бит инде бетте. Сентябрьнең берсенә хәтле кенә иде, әйме? Ә бу Фуджиномия дигән маршруттан әле ачык. Официально бик ачык та түгел инде. Менергә ярый инде, әйме? Менергә ярый. Шул бу тау өендә ике генә, өч кенә кеше булдык. Шул бер парлы ир белән хатын һәм мин инде өч кенә кеше калдык. Алар да шулай икән. Алар да шул зеродан башлап икән. Аны алар 2 көн алдан инде икегә бүлеп менгәннәр. 2 көн менгәннәр. Алар инде тоже шаккаттылар, ничек инде шулай менеп буламыни дип инде. Миңа вообще шаккаттылар нык. Алар 2 көн менгән. 3 көн алар. Беренче көн алдан кич белән килеп шунда кунганнар шул шәһәрдә, Шизуокада инде. Кунып, төнлә белән сәгать тоже башлаганнар 12-ләрдә. Аннан соң тагын бер җиргә килеп шул гостиница кебек җирдә бар инде анда. Шунда кунганнар. Юлда. Яңадан менгәннәр инде. Бүлеп. Бүлеп, бүлеп. Әйе. Ә болай моны ни? Синең скамейкада йоклаганың, алар гостиницада ятканнар инде. Шуның ни дә бар инде, бу сәбәп аласың инде. Моны бу проект инде бу, менә бу нольдән башлап дигән проект бар. Бу проект буенча менсәң, монда 4 көн менергә кирәк. Менүе генә 4 көнгә сузыла. Менә аларның проекты белән менсәң, инде аларның планнары белән. Программасы белән. Программасы белән, әйе, әйе. Шулай да менергә була инде. Алар 4 көн йоклап менәләр инде алар, әйме? 4 көн йоклап. Йоклап, әйе, әкрен генә менеп, тагын йоклап, шулай. Шундый программа. Шуңа инде миңа инде хәзер шуны ашадык та инде, алар да инде йокларга кирәк, йокларга кирәк дип тиз генә ятып йокладык. Иртәнге тагын сәгать 1-дә тордык. Юк, 1-дә түгел, 12-дә бугай. Беренче яртыда уже чыгып та киттек инде. Фуҗисанга менергә кирәк бит әле анда. Җәй көне менгәндә мондыйны менә минем артта тау башыннан төшкән ни инде, кояш чыгышы. Әй. Мондыйны күреп тә булмый. Менә көз көне булмаса, җәй көне бит инде гел болытлы була инде. Инде, әйе, бу икенче инде, әйме? Бөтен җир күренде инде, шундый бик матур инде, шундый матур булып чыкты. Менә Яманако күле бит инде менә монда артта минем күренеп тора. Кеше дә юк, бер кеше юк анда Фуҗи тавында менә. Менә кеше дә юк, менә без өчебез генә. Монда төшкәндә дә бер кеше дә булмады, үзем генә рәхәтләнеп төштем. Минем маршруттан бөтенләй төшүче булмады инде. Мин төштем Яманаши ягына инде төшкәндә. Яманаши ягында анда шул нольдән, анда да ноль шикелле инде ул. Храм бар. Шул храмга төштем мин. Фуҗисанның храмы. Ул элеккеге юл, шундый Йошида маршруты дип атала инде. Йошида маршруты электән иң беренче маршрутларның берсе булган инде монда Фуҗисанга менгән маршрутлардан иң борынгы инде шуннан менгәннәр элек. Элек шундай бөтен Япония буйлап атлар белән килеп, шунда бер җиргә инде, әйме? Магаиши дигән җиргә инде килеп, шунда атларын калдырып, җәяү менеп китә торган булганнар инде. Менә шуннан мин элеккеге юлдардан анда таш юллар элеккеге инде. Менә элеккеге инде, элеккеге менә сизелеп тора инде. Шундай элеккеге ниләр, өйләр элеккеге инде, әйме? Анда һәрбер Фуҗи тавына, любой тауга менгәндә шул беренче, икенче, өченче, унга хәтлек бара бит инде, әйме? Һәрбер станция инде, әйме? Монда беренче станциядә дә шундый бер домик булган, өй булган, икедә, бөтен җирдә дә өйләр булган инде. Хәзер менә булар башка маршрутларда күбәя башлагач инде менә 60 ел, 60 елларда бу өйләр беткән икән инде. Булар ташландык булып торалар менә. Һәрбер станциядә шулкадәр өйләр күп инде менә. Юллары шундый ташлы, шундай ясалган элеккеге инде. Таш Бу өйләр ни була инде, әйме? Тау өйләре була инде. Тау өйләре, тау өйләре. Чәй, чәй өйләре дә булган икән инде шунда. Куна торган өйләр. Әйе, куна торган. Бик озаклап менгәннәр бит инде кешеләр. Озаклап, менә шулай. Шунда кунып, төнлә кунып. Элек андый батончиклар ниләр булмаган ди. Юк, әйе, булмаган, бернинди условияләр дә булмаган. Әйе. Әкренләп шулай менгәннәр инде, атналар буе. Әйе, әйе, беләм, беләм. Әйе, ул бик мәшһүр инде монда Япониядә шундый иске тарихи юллар һаман да бар бит. Тарихи юл менә шундый. Шуннан төшкәндә үземне ниттем инде шулай. Ой, ярый әйтәм, моннан төшкән әле шулай. Тегеннән ярый менә. Кайбер кеше шуннан менә дә шуннан ук төшә дә инде. Стоянкам да якын бик. Теге шул мин калган өйдән стоянка бер 15 кенә минут бар. Кайбер кеше ике машинада килеп, берсе машинаны китереп куялар шунда станциягә. Нигә инде шул тау өй кырыена хәтлек берсе тегендә калдырып, шулай итеп тә йөрүчеләр бар икән инде. Онытылырлык түгел инде. Башка таулар онытылса да, бу Фуҗи тавына нольдән башлап менү. Әле төшүе дә шундый борынгы юлдан төштем бит инде. Бик истәлекле булды. Барлыгы менә 71 километр булды. Ой! 71. Беренче көнне 47 километр, икенче көнне менә икенче көнне 24 километр. Икенче көн 12 сәгать. Ике көндә. Ике көндә. Ике көн. Ничә килограммга ябыктың? Әйе, менә шуннан бер 2 килограмм ябыктым. Әле син эштән соң бардым дидең, түгелме? Эштән соң, эштән соң менә шулай дип ардырды шул. Бер көн алдан менә ял алып калган. Ял итсәйдең, ә? Йокы түшәк сорамый дип дигән әйтем бар бит. Әй. Анда шулай икән. Аякта да йокларсың, әйме? Йокы иң мөһим инде менә. Аңа инде бер атна алдан йоклый башларга кирәк. Әй, шул. Менә көз башлады, октябрьгә, октябрьдә башлап китте, октябрь уза, менә тормышыбызда хәзер Япониядә реформалар, нинди реформалар, нинди үзгәрешләр 1 октябрь белән ниләр үзгәрде, ниләр үзгәрә башлады. Бу көз күп үзгәрешләр китерде. Япониядә яңа премьер-министры сайланды. Яңа министрлар кабинеты билгеләнде һәм 1 октябрьдән социаль яклау системасында һәм тарифларда берничә үзгәрешләр кертелде. Балаларга акчалата ярдәм өченче бала һәм дүртенче, бишенче, алтынчы балаларга акчалата ярдәм күләме ай саен 30 мең йенга кадәр арттырылды. Икенче, хезмәт пенсиясе белән капланган контингентны киңәйтү. Өченче үзгәреш, сәгатенә минималь хезмәт хакын арттыру. Барлык префектураларда да минималь хезмәт хакын күтәрәләр, сәгатенә 1055 йен булачак. Бу узган ел белән чагыштырганда 51 йенга күбрәк. Әз инде, әйме? Без инде арттырмыйлар вообще бөтенләй. Безнеке 10 йенга күтәрәләр ел саен. Бер елга 10 йен. Дүртенче үзгәреш COVID-19-га даими прививка һәм алтынчы почта тарифларын арттыру. Конверт маркасының бәясе 84 йен иде бит, хәзер 110 йенга арткан. Монда Япониядә яңа елда открытка җибәрү бик популяр бит инде, әйме? Әйе, әйе. Традиция бар инде. Әйе. Без җибәрмибез инде хәзер. Әйе, менә хәзер җибәрми башладылар кешеләр инде. Гоя ашыйсым килде шундый. Безнең менә монда өйнең алдындагы маркетка кердем инде. Әйе. Сатучы карап тора, о, гоя пешерәсең менә иде инде. Әйе, менә ашыйсым килеп китте дидем. Минем дә бер дә ашаганым юк. Тәмле түгел бит ул, ди. Шундый тәмле, менә пешердем менә, кайтуга тиз генә пешердем. Йомырка белән пешерәләр аны. Йомырка белән, тофу белән, тофу бик килешә. Тофу, йомырка, әйе. Һәм тагы ниләр, паприкалар ниләр өстәдем инде. Шундый тәмле. Ә, тагы фарш куйдым. О, фарш та куйгач тәмле була инде. Шундый нык тәмле. Менә көн саен ашарга була. Мин хәзер марафонга кадәр гойя ашарга булдым әле. Менә ул тоелып тора аның дару икән, әйме, дару кебек. Дару инде, дару менә. Чын-чын дару. Дару, әйе. Файдалы икәне. Юк, тәмле булды бу юлы. Гойя һәм менә тагы аларның иң Окинаваның иң популяр ашамлыкларыннан татлы бәрәңге, баллы бәрәңге дип әйтәләр инде. Әй, без аңа батат дисәк, дөресрәк булыр инде батат. Батат. Батат диләр инде, әйе. Мин бер юлы баллы бәрәңге дигән идем инде, баллы татлы бәрәңге дип инде. Татарстаннан бер абзый Минем баллы бәрәңге дип язуымны күргәндә, юк, ялгышасың, Гөлнара, баллы бәрәңге бер дә тәмле була алмый. Ул бозык, син аны чүпкә ат, берүк ашый күрмә, дип инде. Мин дә аңа аңлаттым инде, ул баллы бәрәңге, ул мондый баллы. Әй, бездә бит инде баллы бәрәңге дигәч, шундый. Өшегән, өшегән бәрәңге баллы була. Әй, бу икенче бәрәңге инде. Бу бәрәңге сацумайма дип атала, япончасы. Сацума монда Кюшу утравындагы бер ил булган. Сацума исем, урын, җир исеменнән килә торган. Һәм имо бәрәңге дигән сүз. Андагы бәрәңге була инде. Кими авылында ташка шундый мәкаль язылган икән. Менә 80 яшьтә сез балам, әгәр 90 яшендә сезгә әҗәл килсә, югали китегез, 100 яшьтә килерсең, дип язылганмы? Шулаймы? Әйе, шулайдыр инде. Яшькә хәтле 100 яшьне көтегез, дип язылган икән инде. Дөньяда иң озын яшәүчеләр саны тупланган төбәк. Әйе, шулай беленә бит инде дөньяда. 100 яшькә кадәр яшиләр икән күп кеше, аннан да күбрәк. Нагано да күп икән хәзер. Һа, бөтен Япония буйлап инде. 100 яшьтә әле кызлар гына. Ой, монда хәзер 100 дә ни булды инде, бала булды име? Әйе. Шундый күп 100, 100-не узган. Әй, әле менә без нигә барабыз бит инде тренировкага. Анда бер әби белән бер бабай йөри инде, әйме? Әби белән бабай дисәң, әйтерлек. Ә түгел әле, апа белән абый. Алар шундый спортивный, шундый мускулистылар инде, шундый менә тауга йөриләр микән, анысы белмим, конечно. Шундый яшь күренәләр инде алар. Машина йөртә инде аның апасы инде, ул апа. Шуның белән бергә туры килде дә инде. Менә мин уйладым гына инде, мин ничә яшь икән моңа дип инде. Үзе мине менә укыды минем ниләремне, уйларымны укыды да. Ничә яшь бирәсең миңа ди инде ул менә. Аптырадым инде, ничек инде мин әйтәм, менә уйладым гына әле. Ничә яшь бирәм? Мин 65-тер дим инде. Ой, юк, юк, үскәрәк, үскәрәк ди инде. Мин 70 дим. Юк, юк, үскәрәк, үскәрәк ди. 80 ди инде. Юк, син дә җитәсең, хәл җитә, ул хәл җитә ди инде бу инде. Менә 60-ка хәтлек озак булган, инде 60-тан соң бик тиз булды ди. Менә бу 20 ел бик тиз үтеп китте ди инде. Әй, әй, барысы шулай димме? Шулай була икән. Әй, менә көн саен иренмичә шунда килеп, менә ничәдер минут, бик озак та маташмыйлар, бер ярты сәгать кенә. Әй, ну көн саен. Көн саен. Көн саен шундый ябыгалар менә. Ничек шулай ябыгалар? Менә дөньяда иң сәламәтләрнең берсе дип санала бит. Окинава диетасы калорияләре әз, ләкин туклыклы матдәләр һәм антиоксидантлар куллана. Дөньяда иң сәламәтлеләрнең берсе дип санала. Дөге урынына татлы бәрәңге кулланалар икән. Ну, хәзер дөге кулланалар инде хәзер. Элекке. Элек дөге булмаган бит инде анда, үстерелмәгән дөге. Татлы батат үстергәннәр. Шуның өчен ул бит инде тазартмый батат. Шундый файдалы. Менә әйтәм ич, бүген һәм батат алдым, име, һәм гоя алдым. Менә шуларны күреп. Гоя дидек тә, гояның нәрсә икәнен аңлат, аңлатмадык, име? Әйе, кыяр, димме? Кыяр кебек. Ачы кыяр. Ачы кыяр, ачы була инде ул. Аны болай гына пешерергә кирәк инде. Тәмләп, тәмләткечләр белән. Күп икән анда, гояда, ул ачы кыяр, тимер күп икән. Бета каротин Каротиннан брокколига караганда икеләтә күбрәк икән. Шпинатка караганда ике тапкыр күбрәк кальций, калий, бананадан, банан, бананнан ике тапкыр күбрәк. Пешкәч югалмый микән ниләре, витаминнары? Болай гына ашап булмый инде аны, әйме? Болай гына ашарга кирәк аны. Бәлкем миксер белән буладыр, әйме? Теге сок, смузи, смузи ясарга буладыр бәлкем. Дару кебек эчеп куясың. Әйе, күп бар инде монда, әйме, шундый теге файдалы. Гобо бар, әйме, гобо. Ә, губу мин мин яратам тәмне. О, гобо. Аның чәе дә бар. Әйе, губу. Эрем, эрем, эр, әрекмән яфрагы бит инде ул, әйме, әрекмән яфрагының Әрем, татлы. әрем. Монда ашыйлар әремне, әйме. Бездә ашамыйлар бит. Шул. Юк, ашамыйлар микән, әйме? Сыерлар аны ашый аны. Тамырына атып төшкән дә юк аның тамырында аны ашарга яраклы икәнен белмибез дә бит. Ә, ага. Юк, мин бер юлы име, авылга кайткач, Туганнарда инде. Сыер сөте әрем тәме килә иде. Шундый тәмсез. Әрем, ансы әрем була, әйме? Ансы ни? Әрек, әрекмән, бусы әрекмән зур яфраклы бит инде була. Юк, юк, әрекмән түгел, әрекмән түгел, әрем, әрем. Әрем, әйе беләм, әрем әче була инде ул, әйе. Әче була инде, әйе, әче була менә. Әче була. Менә бу Гоя кебек була инде. Әйе. Әйе. Шулар бит. Йомоги, йомоги диләр инде, йомоги. Әйе, йомоги, әйе.